Исәнмесез, без сезне Адымнар студиясеннән сәламлибез. Бу атнада Татарстан нинди вакыйгалар үзәгендә яшәде? Алдагы ярты сәгатьтә шул хакта сөйләшербез. Бу атнаның төп сәяси вакыйгасы Республика рәисенең Дәүләт Советына еллык юлламасы иде. Елга бер тапкыр яңа сәяси сезон башында җитәкчелек депутатларга мөрәҗәгать итә. Әмма бу чыгыш күптәннән парламентка гына кагылмый. Ул республика үсешендә үз урыны булган һәр оешма предприятиегә юл күрсәтә. Бөек җиңүнең 80 еллыгын, алда торган бурычларны истә тотып, Рөстәм Миңнеханов 2025-не ватанны саклаучы елы дип игълан итте. Гомумән, соңгы 2 елда барган СВО һәм ул үзгәрткән тормыш шартлары юлламаның эчтәлеген билгели. Без соңгы берничә елда юлламада яңгыраган тәкъдимнәрнең дәвамлы булуын күрәбез. 2024-не узган ел рәис фәнни-технологик үсеш елы булачак дип белдерде. Быел исә Хөкүмәт белән Фәннәр академиясына яңа бурыч куйды. Икътисадның инновацияле технологияләргә ихтыяҗын өйрәнергә, аңа карашны үзгәртергә, акыллы эшләнмәләрнең сәнәгатьтә кулланылышын арттырырга, бу тармакка талантлы белгечләрне җәлеп итәргә. Залга бер юлы 2 токарьның чакырылуы эшче классның кадере елдан-ел артуын раслаучы бер фал иде. Республика рәисе мигрантлардан бош тарту хезмәт ресурслары җитмәүне тагын да катлауландырачак диде. Аларны чикләүгә караганда зур предприятиеләрнең уңай тәҗрибәсеннән файдаланырга тәкъдим итте. Барлык дәүләт оешмалары өчен кеше белән эшләү, аны тыңлау һәм ишетү көн үзәгенә чыкты. Рәис зур бер бурыч дип халыкка мәгълүмат җиткерүне атады. Аның дөрестлеге җәмгыятьтә кәефне һәм мөнәсәбәтне булдыра. Ул татарстанлыларның медиа белемен арттырырга кушты. Ягъни һәркем акны карадан, фейкны ялганнан аера белергә, аны беренче билгесеннән үк танырга тиеш. Беренче тапкыр Эчке эшләр министрлыгында иминлекне тәэмин итү буенча зур җаваплылык булуы, әмма кадрлар җитмәү проблемасының эшне икеләтә арттыруы әйтелде. Хөкүмәт Дәүләт Советы белән берлектә полиция хезмәткәрләренә ярдәм формаларын табарга тиеш була. Сәгать ярымлык чыгышны бер репортажга сыйдыру мөмкин түгел. Гөлназ Сәйфетдинова исә көн үзәк бурычларга тукталыр. Сентябрьнең ахыргы җомгасы. Зур концертлар залы елга бер мәртәбә бөтенләй үзгә форматта эшли торган көн бу. Келәмнәр җәелгән, кунакларны каршы алырга барда әзер. Хөкүмәт йортыда, Дәүләт Советыда кул сузымы гына, юллама тыңларга кайберәүләр җәяү килә. Депутатлар, хөкүмәт вәкилләре, министрлар, предприятие җитәкчеләре, фән, мәдәният эшлеклеләре һәм махсус чакырылган кунаклар эшкә уза. Тышта гадәти тормыш дәвам итә. Әмма залда күтәрелгән мәсьәләләр һәр татарстанлы өчен, республиканың яшәеше өчен мөһим. Рөстәм Миңнехановның бу 15-нче юлламасы инде 2 ел төп темаларның берсе булып махсус хәрби операция кала. В то время, когда наши воины защищают Родину на передовой, главная задача – обеспечить их уверенность и спокойствие за своих близких. Еще более важной является забота о семьях погибших бойцов. Все установленные меры поддержки и льготы должны неукоснительно предоставляться. Ни одно обращение не должно остаться без внимания. Формальный подход здесь недопустим. Бу эшкә барлык хакимият органнары, предприятиеләр, иҗтимагый оешмаларның кушылуы кирәк ди республика рәисе. Депутатларга ул бу ярдәмне законнар ярдәмендә беркетү бурычы куйды. Мы должны создать все необходимые условия для возвращения к мирной жизни. Это потребует решения целого комплекса вопросов, прежде всего по социализации и реабилитации ветеранов СВО, их трудоустройства, незамедлительного оказания всех мер поддержки. В рамках празднования 80-летия Великой Победы, учитывая важность стоящих перед нами вызовов, 2025 год в республике объявляю годом защитника Отечества. СВОда катнашучылар бу сүзләрне аеруча дулкынланып кабул итә. Залда Биектаудан Рөстәм Танташев та 2 ел элек шушы вакытта ул өлешчә мобилизация буенча СВОга алына. Сәламәтлеге буенча быел туган нигезенә кайта. Контролирует нас, помогает во всем. Игътибарсыз калганыбыз юк. Барлык очрашуларга чакыралар, ярдәм итеп торалар. Мин хәтта югары уку йортына укырга кирдем. Эти люди действительно достойны особого внимания. Ватан хәрбиләре гаиләләре комитетының төбәк штабы җитәкчесе Ангелина Галимова да юлламаны залда тыңлады.
Аның ире дә СВОда. Очень важный момент, то, что Рустам Нургалиевич подчеркнул. Хәрбиләрнең гаиләләренә ярдәм итүче оешма вәкиле буларак, ирем шунда булганлыктан юлламада ителгәннәр белән килешеп бардым. Рустам Нургалиевич барлык мөрәҗәгатьләр буенча да шунда ук эш башларга кирәклеген, игътибардан беркем дә читтә калырга тиеш түгеллеген белдерде. Участников СВО. Так и должно быть. Родина должна заботиться о своих защитниках Отечества. Специальная военная операция буенчада һәм киләчәк ел год защитника Отечества. Ул бик мөһим бөтенебезгә дә һәм бик кирәкле һәм алдагы көннәрдә менә шушы программаны, менә шушы юллама буенча сорауларны безгә тормышка кертергә кирәк. Юллама республика яшәешенең барлык тармакларын кулачлады. Үсешнең нигезендә тутырыклы икътисад торачак. Предприятиеләрнең туктаусыз эшләве, хезмәт җитештерүчәнлеген арттыру, яңа технологияләрне кертү эшендә оешмаларга хакимият органнары мөмкин кадәр ярдәм күрсәтергә тиеш, ди Рустам Миңнеханов. Бүген Татарстан тутырыклы үсешен дәвам итә. Без туган җиребездә яшәйбез һәм аның иминлеге хакына максатчан эшлибез. Хезмәттәшләр белән эшлекле мөнәсәбәтләрне ныгытабыз, яңа мөмкинлекләр эзлибез. Татнефть, Түбәнкамнефтехим, Аммоний, КАМАЗ, Соллерс, авиация, вертолет заводлары һәм башка предприятиеләрнең казанышларына республика рәисе аерым тукталды. Кадрлар кытлыгын хәл итү өчен бурычлар куйды. Әйтик, Мәгариф министрлыгы машина төзелешенә белгечләр әзерләүне арттыру өчен тәкъдимнәрен әзерләргә тиеш була. Мәктәпләрдә һөнәри юнәлешне системага саласы. Хәзер 6 алдынгы инженерлык мәктәбе эшләп килә. Фәннәр академиясенә предприятиеләр белән берлектә яңа тәкъдимнәр әзерләргә кушты рәис. Прошу правительства местности Академии наук до конца года изучить лучшие региональные практики по данным направлениям, подготовить соответствующие предложения по внесению необходимых изменений в республиканские программы и систему управления ими. Иң әйбәт тезис менә шушы күрәбез, безнең предприятиеләребез тотырыклы рәвештә эшли, алга таба бара. Бу безнең өчен нык әһәмиятле. Безнең кадәр, шуның кадәр күп предприятиеләр һәм булган ул регионнар бик сирәк. Республиканың туктаусыз үсеше өчен һәм менә илебезнең терәк тормышны әйдәп бара торган субъекты буларак, алдан инде кулачларга кирәк бурычлар турында бик зур бурычлар. Һәм менә инде Фарид Халилович билгеләп үткәнчә, инде без үз сиратыбызда Дәүләт Советының да бу юлламаны тормышка ашыру буенча чаралар планын әзерләргә тиеш булабыз. Якын чит илләр Россия төбәкләре белән икътисади, мәдәни багланышларны ныгыту өстенлекле юнәлеш булып кала. Монда Рустам Миңнеханов Бөтен дөнья татар конгрессына аерым мөрәҗәгать итте. Милләттәшләр белән эш алымнарын камилләштерү кирәк. Бу эштә Бөтен дөнья татар конгрессы төп роль уйный. Үзгәрүчән шартларны исәпкә алып, аңа милләттәшләр белән эшләү формаларын камилләштерү мөһим. Халкыбызның бердәмлеге һәм гомумән Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребезнең карашлары Татарстанга һәм Казанга төбәлгән. Илкүләм проектлар, республика программалары буенча зур эш бара. Быел гына төзелгән, яңартылган, ремонтланган 4000-нән артык объект кулланылышка тапшырылачак. Барлык башкарылган эшләр Татарстан халкы тормышында уңай чагылыш табарга тиеш. Бу иң мөһиме, ди рәис. Халыкның яшәү шартларын яхшыртуга юнәлдергән программалар дәвам итәчәк. Киләсе елдан торак коммуналь хуҗалыкны яңарту буенча республика программасы башлана. Төзелеш министрлыгы иң проблемалы урыннарны ачыклап, тәкъдимнәр әзерләргә тиеш. Юл төзелешләре дәвам итә. М7 трассасында 4 полосалы юл Башкортстан чигенә кадәр җиткереләчәк. Тормыш алдыбызга яңадан яңа бурычлар куя. Безнең әле күп эшләр башкарасы бар. Иң мөһиме, без бу бурычларны ничек хәл итәргә икәнен беләбез. Ышанам, без бергә барсына да ирешербез. Гөлнас Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Адымнар. Бу атнада рәис үз чыгышын бердәмлек турындагы фикере белән тәмамлады. Халыкның бергәлеген без төрле ихтыяҗлар буенча гуманитар ярдәм җыганда еш күрәбез. Шундый мисалларның берсе су басудан зыян күргән Омск өлкәсе авылларына булышу. Бу атнада безнең иҗат төркеме бер-береңә терәк булуның никадәр көчле хис булуын күреп кайтты. Май аенда Ишем, Иртыш елгалары ташып, монда 6 торак пункт су эчендә калган иде. Иң күп зыян Әшеван, Әбәргүл, Кайлы, Зур Тибендегә килә. Хәзер милләттәшләр анда кышка әзерләнә. Алия Хәйретдинова репортажы.
Омск шәһәреннән Ишемкала районына якынча 500 чакрым шыкырланып беткән асфальттан ким дигәндә 6 сәгать юл. Безне монда тынып калган Ишем елгасы юллары кипшергән авыллар каршы ала. Кайда гына яшәми татар? Әшуан авылы Омск өлкәсенең татарлар күпләп яши торган иң борынгы авылы бу 2 елдан аның 800 еллыгын билгеләп үтәчәкләр. Табигаты бик матур, наратлык моннан ерак түгел. Ишем елгасы Иртышка килеп тоташа. Ләкин быелгы карлы кыш, иртә килгән яз табигатның матур ягын гына түгел, куркыныч ягында күрсәтте. Елгалар ярларыннан чыгып, йөзләгән хуҗалык, йөзләгән бакча территориясе су астында калды. Әшуәндә язгы ташу 120 хуҗалыкка зыян салган. Йорты, бакчасы, зираты, хәтта дамбасы җимерелә. Дамбадан оша китте су. Өйләр полностью ятып калды су астында. Бияк өйләр еще больше төшеп китте су астына. Соңгы тапкыр мондый көчле ташу 41 елда күзәтелә ди халык. Тәнзилә Хәмитова йортын ташлап чыгып китәргә мәҗбүр булган. Өйебезнең içine йорты өй кирип куйды, йорты стена су булды өйнең içinde. Утыннары агып китә, җиһазлары яраксызга әйләнә. Бүген Хәмитовлар кышка әзерләнә. Мишне киптереп, агартып куйганнар, еллык утын әзер. Җирле хакимият акчалата ярдәм итмәсә дә, йорт диварларын ныгытырга булышкан. Мебельләрне түктек инде койсы, инде ярамасын түктек. Бу өйдә турып калсак та, вдруг еще су булат дип әйттеләр. Но инде алла күргәсмәсен. Аллага надеемся, может, алла безне не сохлар. Потом не кораб, не тип кешеләргә булышканчы монда нәрсәләрен күтәришкәнче. Уже су чыгып китте, овечкалар монда прибежали обратно, и он зашли, и их затопило все. Хөсәен Исламовка 60 яшь, гомере буе Әшуәндә яши. Бердән бер улын өлешчә мобилизация буенча СВОга алганнар. Ул киткәч, картлык көнендә сорыклар үрчетә башлаган, әмма 40 баш хайванны ташу агыза. Үзләре ай ярым башка урында яшәргә мәҗбүр була. Су булды менә бу бергә чык менә су. Менә баласа торып. Онда чык су булды. Мичтә свостында калды, менә труба гына калган монда. Балам свота бит. Оларга утын бирделәр. Язгы ташу зыянын бәяләр өчен авылларда өлкәдән комиссия эшләгән. Халыкка ярдәм итү өчен акчаның күпме биреләчәге хәл ителергә тиеш иде диләр. Әмма матди ярдәм булмаган, ремонт белән генә булышалар. Милләттәшләребез Татарстаннан даими килеп торган гуманитар ярдәмгә өметләнеп яши. Әлеге зур эшне Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча бөтен дөнья татар конгрессы оештыра. Башта кием салым урын җир булса, хәзер кыш чыгарга яшелчә азык-төлек китерделәр. Бу 5нче гуманитар ярдәм зыян күргән хуҗалыкларның исемлеге бар, кемгә күпме һәм нәрсә кирәклеге саналган. Бу елы 15 тоннага якын бәрәңге, суган, кишер, кәбестә, макарон, көнбагыш мае Сала халкы белән Васил Шайхразиев шәхсән аралашты. Менә без монда килгәндә әйткән идек, тормышны алып барырга кирәк дип, аның өчен эш кирәк, мал кирәк. Менә инде маллар булгачтан инде мөмкинлекләр чыгып, бәләкәйгенә пешәндә чапкансыз, җыйгансыз да. Быел башларына төшкән бәлә татар авылларының язмышы да ул. Күченүчеләр дә, юешләнеп беткән йортларын яңадан яшәрлек хәлгә китерүчеләр дә булмый калмас. Иң мөһиме күпчелекнең авылны ташлап китмәве. Бакчаларыбызны басты, до сих пор сулар койтмаган, бакчаларыбыз суманы угылдырады. Бер нәрсәне дә улдысмадык. Рәхмәт Татарстанга. Подвалда әле почти метр су. Әле өебезгә кергәнебез юк. Рәхмәт сезгә, что постоянно алып помогать әйтеп торасыз. Әбәргүлгә юл тотабыз. Монда язгы ташу сулары 60 хуҗалыкка зыян сала. Язын батып, мише җимерелеп беткән бердән бер кибетне җәен генә эшләтеп җибәргәннәр. Люди у нас, конечно же, просили, когда, ну хотя бы с машиной торгуете, или что. Вот поэтому мы почему постарались. Татарстан булыша киләсе елга мәдәният йорты өчен бура китереп куячаклар. Билгеләнгән урынны Васил Шайхразиевка күрсәттеләр. Әлеге иң мөһиме кыш чыгу. Еще өйгә, йортка керәлгәнбез юк әле. Яшелчәләрегез, бәрәңгеләрегез, мен хәзер дә теләк ашыйбыз. Сез булмасагыз, без яшәп нитмәй. Бу соңгы очрашу түгел дип ышандырды җитәкчелек. Китер хәвеф, кеше булып калырга кирәк, алдашлар булып калырга кирәк. Бер-беребезгә рәхмәт әйтеп, ярдәм итеп яшәргә дип, менә субханалла барса да бара. Аллаһ насыйп итсә, быел бәлки келіп жетәрбіз. Алия Хайреддинова, Алмаз Зияддинов, Адымнар. Татарстанда урак тәмамлана. Авыл хуҗалыгы елының төп казанышы җыеп алынган 3 миллион 800 мең тоннага якын бөртек. Җитештерүчеләр аны алтын бөртек дип атарга хаклы. Быел 1 тонна ашлык җитештерү 10,700 сумга төшкән. Хуҗалык аны бу бәягә сата аламы, юкмы, әлегә билгесез. Табигать шартларының тутырыксызлыгы Татарстанда 300 мең тоннага якын уңышны киметә. Акчага күчерсәк, 3 миллиард сумлык югалту.
Шушы шартларда республика хуҗалыклары җитәкчеләре үз-үзенә нәрсә чәчәргә дигән сорауны ешрак бирә. Инде быел ук моңарчы арпа, будай чәчелгән 145 мең гектарга югары уңыш бирә торган культуралар утыртканнар. Димәк, игенчелек структурасын карасак, традицион культураларның елдан-ел кимүен, яңаларының артуын күрербез. Соңгы 5 елда бәясе кыйммәт торган 5 культураны алсак, көнбагыш, кукуруз, рапс, бәрәңге, шикәр чөгендере күбрәк игелә. Авыл хуҗалыгы министрлыгы югары уңыш бирә торган культураларны игү буенча яңа проект әзерли. Инде быел ук берничә районда соя, ясмык, ныгыт борчагы җитен утыртканнар. Татарстан кырларына әлегә кунак булып килүче культуралар берничә елдан түргә узармы? Рания Абдрахманова репортажы. Безнең инде менә быелны карасак, практически структура безнең ел саен ахыргы 5 елны алсак үзгәреп бара. Безнең зерновой культуралар кими, безнең именно менә бу высокомаржинальный дип әйтәбез, культуралар арта. 2020 елда Татарстанда бертекле кузаклы культураларны 1 миллион 550 мең гектарда чәчкән булсалар, быелга 200 меңгә кимеп 1 миллион 370 мең гектарга кала. Техник культуралар 323 меңнән 545 мең гектарга җитә. Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы бәяләре югары булган культураларны күпләп үстерү турындагы бурычны 10 ел элек үк куйган иде. Ул вакытта өстенлек көнбагыш белән кукурузга бирелде һәм аларның мәйданнары чыннан да арттырылды. Хәзер исә Татарстан игенчеләре безнең якларда моңа кадәр үк үстерелгән, әмма инде онытылган культураларга йөз тота башлады. Безнең подсолнечник артты, кукурузаны зерно арты, безнең соя артты, практически 2 елда 5 мәртәбә артты. Быел елда соя культурасын 275 гектар мәйданда игәбез. Арчаның игенче агрофирмасы басулары сояның бер сортын сугып бетергәннәр, икенчесе өлгермәгән әле. Аны 3нче ел 35 гектардан игә башлыйлар. Хәзер 10 тапкырга күбрәк утыртканнар. Узган елга сояның үз кыйммәте бүтән орлык сатып алу сәбәпле 50% үз кыйммәтенең 50% орлык бәясе иде. Быел тулысынча орлык үзебезнеке. Узган ел башлаган 3нче елларны башлаганда сояның уңышы зур түгел иде. Ялышлар да күп булды, чәчүдә дә, технологиясендә дә дигәндәй, әкренләп өйрәнәбез. Игенче хуҗалыгының 12 мең гектар сөрүлек җире бар. 6800-ендә бертекле бодай, арпа, борчак үсә. Яңа культураларны да сынап карыйлар. 5 ел элек моннан без 6 төрле культура иксәк, алар инде бодай, арпа, борчак, рапс культуралар булса, тагын өстәмә игелә торган яңа төрле культураларыбыз бар. Алар инде ныгыт борчагы, чечевица, ясмык дип әйтәбез. Яңалары 100% рентабельле диләр. Бүгенге көндә базар шартларында инде импортозамещение буларак та без ул яңалыкларны кертергә тырышабыз. Һәм дә инде базар шартларында ул культураларга ихтыяҗ бүгенге көндә артканнан арта бара. Әйтеп китик, шул ук көнбагышны алсак та, бүгенге көндә көнбагышның игүнең үз кыйммәте чыга 17 сумга. Базар шартларында анда ихтыяҗ аны 33-34 сумга кадәр сораучылар бар. Формасы һәм размеры белән азрак борчакка охшаган, аннан үзе буларак азрак кенә мозговойрак дип әйтәләр, теге җыерчыклар инде. Үстерү өчен тагын да отышлысы ныгыт борчагы. Татарстанда ул әле 140 гектарда гына игелә. Шуның 30-ы игенчедә. Киләсе елга арттырырга җыйналар. Кырлыкка чыдам, сабагы егылмый. Зерновойлар арпа, будайларга инде бәянең шул арзан булуы сәбәпле базарның төрле культураларындагы спросны өйрәнеп карыйбыз. Ясмык 20 гектарда чәчелгән булган, әлегә орлык алу өчен генә үстергәннәр. Киләсе елга мәйданны 7 тапкырга арттырмакчылар. Монда да сәбәп бәядә. Яскыны белешкәндә менә ясмыгына, яшел ясмыкка 50-дән 90-га Белоруссия тәкъдим итәдер бәяне. Нутныкы тоже 60 тирәсе дип беләм мин. Арча районында игенче генә түгел кишет дигән хуҗалык менә бу елны кырлай аларга кушылды уже. Монда безнең хәзер көнбагыш та бар, көнбагышны бик активны чәчәләр. Менә бу елдан теге ел без бик кискен шартлы булса да, теге ел килде дип әйтергә була. Бүген көндә нут, чечевица, шуннан соң менә лен кирде бик әйбәт, лен бик әйбәтләп кирип бара. Аның уңышы зур булмаса да, чыгымнары әзрәк. Татарстанның көньяграк районнарында өстенлек бөтенләй башка культураларга бирелә. Бездә иң күп зур мәйдан инде ул 10,5 гектар шикәр чөгендере үстерәбез. Ул инде елдан ел арта бара. Безнең менә былтыргы белән чагыштырганда, аның былтыргы мәйдан белән чагыштырганда 17%-ка күбрәк ул мәйданнар. Валовканы санасак, без 400 мең тоннан артык шикәр чөгендере алып, бу 1,5 миллиард сум акча кертергә тиеш инде менә кассага. Бу инде бөтен общий суммасы. Буа республикадагы сөрү җирләре иң зур районнарның берсе. Чөгендердән кала көнбагыш кукуруз үстерәләр. 1000 гектарда соялары бар. Без сояны 2013 елны үстерә башлаган идек.
Анда башлап инде 50 гектардан тотындык. Аннары һәр җылны арттыра башлап, менә бүгенге секендә инде уже 950 гектарда чәчәбез. Монда игенчеләр аны сатуга түгел, әтерлеккә, катнашазыкка кушу өчен үстерә. У нас потребление комбигорма более 5000 тонн. Терлеккә ай сайын 5000 тонна катнаш азык ашатабыз, күбрәк сой шотын кулланабыз. 10 ел элек Россия бөтен дөнья сәүдә оешмасына кергәч, аның бәясе 3-4 тапкырга артты. Шуңа үзебез үстергә булдык. Гектарыннан 10-12 центнер уңыш алсак та, ул сатып алганга караганга отышлырак. Быел үз кыйммәте 20 сум булды. Базар бәясе 40 сум, 100% аклый дигән сүз. Авыл хуҗалыгы министрлыгы мәгълүматы буенча, сояның тоннасы базарда 44500 сум, рапс 37500, җитен 34000, көнбагыш 34500 сум тора. Алар янында 8, 11, 13000 сумлык арпа, арыш, бодай тиен кебек кенә һәм җитештерүче кызыгырлык түгел. Министрлык бүген күп җиргә түбән бәяләнә торган культура чәчкәнче, аз мәйданда кыйммәтле уңыш алуга йөз тота. Шул рапслар, шул культураларны без арттырып барабыз, чөнки безнең аның бәяләре дә бүген көндә яхшы, уже 37 сумнан артыграк. Аның безнең республикада да переработкалар бар, якын тирәдә переработкалар бар. Шуңа күрә бу безнең инде вынужденный мера, бүген ашыкның объемын арттырабыз дип барып, убытка эшләү дөрес түгел дип әйтәсе килә. Май культураларының экспортка китүе зур роль уйный. Татарстанның май экстракция заводы 300 миллион долларлык май продукциясын чит илгә җибәрергә планлаштыра. Әйдел буе төбәкләрендә андый заводларны тагын ачырга җыеналар. Буа һәм Арча районнарыннан Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Альбина Минаева, Адымнар. Федераль үзәктән яңгыраган берничә тәкъдим бу атнада укытучылар һәм мөгаллимнәр даирәсен ду китереп алды. Россия президенты ярдәмчесе Владимир Мединский мәктәптә 11 сыйныф уку бушка киткән еллар. Без 21 гасырда яшибез. Тиздән заман үзе урта белем бирү вакытын киметәчәк дип белдерде. Янәсе балалар һөнәрне иртәрәк ала башларга тиеш. Сүз мәктәп программасын кыскарту турында барамы? Бу булачак әйберме? Әллә инде халыкка фикер җиткереп җәмәгатьчелекнең кылын тартып карау гынамы? Икенче бер тәкъдим Россиянең фән һәм югары белем министрлыгы бердәм дәүләт имтиханын тапшыру кагыйдәләрен үзгәртмәкче. Икътисад, менеджмент юнәлешләре буенча югары уку йортына керер өчен хәзер инглиз телен тапшырмаска тәкъдим итәләр, әмма математика кирәк булачак. Рус теле исә бар җирдә дә мәҗбүри кала. Шулай ук уку йорты үзе бер фәнне өстәмә сайлый ала. Мондый карарлар кабул ителә калса, укыту системасында безне нинди үзгәреш көтәчәк? Моны Рүзәл Шәрипов өйрәнде. Мәктәптә уку вакытын киметү замана таләбе ди Россия президенты ярдәмчесе Владимир Мединский. Күпмегә әлегә билгесез, бүген шунсы гына ачык күренә. Малай кызларга улы тормышка иртәрәк яраклашып, һөнәр сайлау мәсьәләсендә вакытыннан алда хәл итәсе булырга мөмкин. Янәсе 19 яшьтә кем булып эшлисеңне хәл итү заман таләпләренә туры килми. Яңалык җәмгыятьтә бәхәс уятты. Без иңелек әтиәниләрдән сораштык. Тик әлеге фикерне хуплаучы бер кешедә табылмады. Даже 11 классны бетерсәк тә, ул бер классны башка класс программасына тыгып бетерергә кирәк бит инде. Шуңа күрә бик авыр була дип уйлыйм балалар өчен. Мәктәптә психологик яктан ныгыйлар, 10 еллыкка калдырсалар, адаптация эшере кими, балаларга авыр булачак. Яшьли кая китә ул? Эшли алмый әле. Специальность та юк. Специальная школа надо тогда. Алай киметмәү ягында булсын иде, бездә укыдык бит. Безнең балаларыбыз да укысын, белемле булсын, 12 генә булмасын. Арттыру турында инде бөтенләй сүз булырга да мөмкин түгел, шулай бит. 11 еллыкны мин шәхсән үзем саклап калу ягында. Беренче чиратта мәктәптә балаларны кыскартылган программа буенча укытырга кирәк булачак. Эш күләмен, нагрузканы инде кыскартып булмый. Системадан дип әйтим инде бер генә җеп өзелә икән, димәк аның инде дәвамы юк дигән сүз. Шуңа күрә әгәр дә бу сорауны гомумән ачыклаган вакытта, аның инде балалар бакчасыннан башлап, югары уку йорты белән менә бер излекле рәвештә булырга тиеш. Шушы өлкәдә эшләгән практиклар хәл итсен иде. Уку вакытын киметер алдыннан күллият, вузлар мәктәптә кыскартылган программа буенча белем алган малай кызларны кабул итәргә әзерме икәнлеген тикшерергә кирәк дип белгечләр. Укытучылар да, аудиториялар да, уку әсбаплары да, дәреслекләр дә җитәрлек. Һәм инде заманча лабораториялар да бар. Казанның политехника күллиятендә сәнәгать өчен кирәкле белгечләрне укыталар. Электр көйләүче, төзүче, слесарь, станокта эшләүчеләр, хезмәт базарында бу юнәлешләр буенча Татарстанда гына 11000 эш урыны бар. Мәктәптә уку вакытын киметү шушы проблеманы хәл итү өчен кирәк тә диләр федераль үзәктә. Тик күллиятләрдә моңа башкача карыйлар. Хезмәт базарындагы кадрлар кытлыгын
Моның белән генә хәл итеп булмый. Әгәр дә 10-11 сыйныфны бетерү турында сүз барсам, күллияткә уртача 15 яшьлек укучылар киләчәк. Мисал өчен, эретеп ябыштыручы булырга 2 ел укыталар. Димәк, 17 яшьтә егет белгечлек ала, әмма 1 ел эшкә урнаша алмыйча йөрергә мәҗбүр була. Кайбер профессияларга укыган студентларны 18 яшь тулмыйча предприятиеларга алмыйлар. Техника безопасности буенча ул мәсьәләне закон рәвешендә хәл итәргә кирәктер дип уйлыйбыз. Мәсьәләне психологик яктан да өйрәнергә кирәк булачак, чөнки мәктәпне белем алудан бигрәк баланың психологик яктан ныгу урыны дип атыйлар. Махсус уку йортларына килә торган балалар психологик яктан әзер дип әйтә алмыйм мин, бәлки аны киләчәк күрсәтер, тормыш күрсәтер. Кайбер балалар психикасы тизрәк үсә, тизрәк әйберләрне үзләштерә, ләкин күбесе аларның белми кем буласын. Бу ситуациядә мин һәрбер бала белән үзенчә эшләр идем, чөнки кайбер балаларны ишетергә кирәк. Мәктәптә уку вакытын үзгәртү тарихта гел булган. 11 еллык программаны 1958 елда кертеп караганнар, әмма 8 елдан 10 еллыкка күчкәннәр. 87дә кабат 11 ел укый башлыйлар. Әле аннан соң 4нче сыйныфны сикереп узуда була. Әлегә Россия җәмәгатьчелеге фикер генә алыша. Татарстанның мәгариф министрлыгында ил янәдән 10 еллык программага кайтыр дип фаразлыйлар. Гомумән, монда бөтенләй үзгәртмичә, булай гына 1 елны алып атып булмый. Монда дәреслекләр дә үзгәрергә тиеш. Монда эштәлеге дә үзгәрергә тиеш. Предметларның интенсиврак алып баруга юнәлтергә тиеш, мәсәлән, башлангыч сыйныфларда. Ә бит инде барыбер 4нчедән алып 10нчы класска хәтле алар безнең элек ничек бар, шулай кала. Мин уйлыйм, барыбер алга таба шуңа барырбыз дип. Илнең икътисад сәнәгатен ныгыту өчен хәзер төрле тармаклар үзгәреш кичерә. Ул җил мәгарифне генә урап узар дип әйтә торган түгел. Рүзәл Шарипов, Игорь Романов, Гадел Миндубаев, Адымнар. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм тормышка юморлы караш кодак сәхифәсендә сүзне Данил Сәфаровка тапшырам. Исәнмесез. Әллә өстән кушалар, әллә үзләре теләп, күп кенә түрә һәм депутатлар демография өчен борчыла башлады бит әле. Аны арттыру өчен әледән-әле сәйр тәкъдимнәр ясыйлар. Дәүләт Думасы депутаты Жанна Рябцева кызларны 18-19 яшьтә бала табарга үгетли башлады. Ленин бабай лозунгын ул заманча итеп үзгәрткән. Рожать, рожать и еще раз рожать. Ә монысы Приморье краеның сәламәтлек саклау министры Евгений Шестопалов. Бүген кеше 12-14 сәгать эшләргә мәҗбүр. Баланы кайчан ясарга соң дигән сорауга ул перерыв вакытында дип җавап бирде. Люди, которые по 12 часов работают, когда им детей делать? Перерыв. Менә шулай. Хезмәттәшегез офистан мин чыгып керәм әле дип сораса, аны тоткарламагыз. Иң яхшысы аңа Невинномысск шәһәре мэрының менә шушы видеосын күрсәтегез, инструкция буларак. Взять сегодня вечером к своей любимой там подкраться. Мин үзем Зарифулланың җиле тиеп китсә дә балага узам. Халыкның тапкырлыгы турында берничә кыйсса. Подъездда ремонтны көтеп туйган ике күрше хатыны үзләре эшкә тотынган. Берсе буй, икенчесе күрми торган җирләрне пумала белән ышкылау өчен аңар көзгө тотып тора. Интернет халкы бу апаларны Нобель премиясына тәкъдим итте. После реставрации лучше стало. Новосибирскида электричкаларга күрәсең запчасть юктыр, әмма хезмәткәрләре тапкыр. Тотканнар да кабинага менә шушындый пластик тәрәзә куйганнар. Эшке яктан тәрәзә төбе урнаштырып, яраннар үстерергә була хәзер, әби шелтәре эләргә. Киләчәктә бераз акча җыелгач, тюнингка сатырга да мөмкин, ширки чебеннәрдән москит шелтәре куеп. Новая модель. Ә монысы Нижневартовск. Эшчеләр үзләреннән соң балчыктан зур өем калдырганнар һәм озак вакыт алып китмәгәннәр. Әмма халык бик тапкыр. Зур хәрефләр кисеп, тау башына менә шушындый композиция ясап куйганнар. Тиешле хезмәтләр балчык өемен момент җыеп алып китәләр. Ә әлеге фотолар социаль шелтәрләрдә Нижневартовск Голливудыннан блокбастерга әйләнә. Сдаются мне джентльмены, это была комедия. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.